бәхетле бала булсын. Хош счастливым будет. Зәй үзәк дәваханасында сөйнешле вакыйга мизгелләре. Бүген мобилизацияләнгән ир-ат гаиләсендә дөньяга килгән Григорина өйләренә чыгардылар. Нәни малайның әтисе махсус хәрби операциядә. Чувствуем себя хорошо. Мальчик, второй наш ребенок. Вес 3450, 17 февраля. Гаиләнең шатлыгын уртаклашырга район башлыгы, якыннары, туганнары килгән. Разиф Кәримов әни кешегә бала туу хөрмәтенә 100 мең сум акча һәм республикадан бүләкләр тапшырды. Район буенча мобилизацияләнгән ир-атлар гаиләсендә бу беренче бала. Зор шәһәрдән кичкенә шәһәрме ватанны саклаучы бары бер кеше ул. Аның да шуңа күрә без инде әйтәбез. Менә бүгенге көндә беренче мобилизацияләнгән егетебез семьясында бала туды. Зәйдә өлешчә мобилизацияләнгән ир-егетләрнең гаиләләренә ярдәм чаралары саклана. Тагын бер шундый гаиләдә сабый дөньяга килер дип көтелә. Адилә Берханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.